Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыкларын карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән мин, Миләүшә Хаҗиева, таныштырырмын. Ә хәзер төп темалар турында кыскача. Без сине онытмыйбыз. Огромное спасибо, что вы делаете все, чтобы увековечить память наших бойцов. 3-нче номерлы Кукмара мәктәбендә 3-нче мемориаль такта ачылды. Нәсел буенча килгән һөнәр. Ошап чыгам да стойдан. Сразу трактор янына килә. Фәләховлар ни өчен машина йөртүче юлын сайлаганнар. Көнгә 2000-гә якын кешене ашаталар. Мне здесь очень сильно нравится, и я тут все съедаю. Мәктәптә пешекчеләр бу бурычларны ничек үтиләр? Билим һәм тәрбия бирү өчен уртак мәйданчык. Тәнәфес балалар керә, постоянно журналларны, ниләрне карыйлар, рәсем ясыйлар, китап карыйлар. Коенсар авылында урнашкан күп функцияле үзәк ничек эшли? Кешеләргә гел ярдәм итәргә ашыкты. Bütün Россия ситуациясын сорап, шул хәтле кызыксынып, ахыргы көннәрне хәтле, шул хәтле бөтен нәрсәне белеп яшьсе килде. Кукмарада легендар җитәкче истәлегенә мемориаль такта куйдылар. Яхшы ир яраткан ул һәм әти. Кукмараның 3-нче урта мәктәбендә белем алган чыгарылыш сыйныф укучысы Шәфигуллин Илдар истәлегенә мемориаль такта ачылды. Ул узган елның декабрендә махсус хәрби операция зонасында һәлак булган. Чара турында тулырак киләсе язмада. Он героически погиб на землях Украины, защищая честь и славу нашего государства России. Илдар Шәфигуллин махсус хәрби операция зонасына узган елның ноябрендә үз теләге белән киткән. Хәрбинең гаиләсенә аның карарын кабул итү авыр була, ләкин ул ахырга кадәр үз сүзендә торган. Без шунда булырга тиеш, иптәшләр янында булырга тиеш, инде сакларга тиеш дип шулай китергә уйлады инде ул. Без аны инде туктатып та калдык, балалар да бар, безне ташлап китмә дип. Әле кичкенә малайга 11 яшь кенә. Ул бик кичкенә бит дип инде мин без җиңеп кайтырга тиеш дип яңадан уйлады инде ул китергә. Ләкин Илдар үзенең теләгән тормышка ашыра алмый калган. Хәрби операция зонасында ул 1 айдан да кимрәк вакыт кына тора алган. Ә хәзер туган мәктәбендә урнаштырылган мемориаль тактадан гына елмаеп карый. К сожалению, войны, специальные военные операции в том числе не может. Кызганычка каршы махсус хәрби операция корбаннарсыз бара алмый. Һәм без бүген мәктәбебездә 3-нче мемориаль тактаны ачабыз. Бу балаларыбызда илебезгә хөрмәт уятыр дип өметләнәбез. Кукмара районы бүгенге көндә безнең хәрбиләргә актив ярдәм итә. Башкарма комитет карары белән аларның гаиләләренә дә аерым ярдәм чаралары эшләнгән. Если бойцы у нас на зоне СВО, то семьи здесь. Безнең төп бурыч хәрбиләрнең гаиләләрен ярдәмсез калдырмау. Бу ярдәм чаралары саклаучыларыбызның балалары, хатыннары һәм әниләре өчен эшләнгән. Бүгенге көндә аларга утын бирүдән алып, мәгариф учрежденияләрендә бушлай туклану, бушлай түгәрәкләр һәм башка бик күп нәрсәләр белән ярдәм күрсәтелә. 2 сентябрьдән Татарстанда Россия Федерациясе оборона министрлыгы белән контракт төзүчеләр 2 миллион сумга кадәр түләү алырга мөмкин. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Автомобиль юллары дөньясында машина йөртүче һөнәре чын мираска әйләнгән күп санлы гаиләләр бар. Аларда һөнәр буыннан буынга тапшырыла башлый. Шундый династияләрнең берсе Фәләховлар гаиләсе. Безнең төшерү төркеме тәҗрибәле машина йөртүчеләр белән аралашты. Һәм аларның ни өчен нәкъ менә шушы һөнәрне сайлаганнарын белде. Ринат Фәләхов тәҗрибәле күп еллык стажы булган машина йөртүче. Трактор руле артында ул 46 ел буе эшләгән. Техникага Ринат беренче тапкыр 1978 елда колхозда остаханәдә эшләгәндә утыра. Башта әтисе белән бергә эшли. Техникага мәхәббәт нәкъ менә аңардан күчкән ди. Әти тракторда шидре инде. Әйдә әтиң белән кара-каршы утырып эшлә дип, ул мине әти янына тракторга утыртты. Ул вакытта трактористлар бөтенесендә 2 смена алды. Хәзер алар бер генә смена алды инде. Ринатның улы Айрат Фәләхов шулай ук әтисенең эзләре буенча киткән. Ул да шушы һөнәрне сайлаган. Эш стажы буенча ул әтисеннән калышмый. 20 елдан артык машина йөртүче булып эшли. Айрат КамАЗ белән идарә итә һәм шул сәбәпле аңа ерак сәфәрләргә чыгарга туры килә. Узган ел бәрәңге ташыдым Шуашка. Зеленовскидан корма ташыйм хәзер ватты.
Шурат белән җмыкташыбыз. Зарплаталар сезонда бик әйбәт чыга инде. Эшләсәң ватылмыйча, шуңа кыш көннәрендә әйбәтләп техниканы карап чыгабыз. Бөтен җирен. Ойрат Фәләховның улы да техника белән кызыксына. Ул еш кына әтисе белән бергә техника тирәсендә кайнаша икән. Бу автомобиль йөртүгә мәхәббәт буыннан буынга тапшырыла торган чын мирас була ала дигән сүз. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кукмараның 3-нче урта мәктәбе районда 2 сменада эшләүче бердән-бер уку йорты. Биредә 1000нән артык бала белем ала. Актив уку процессы шартларында мәктәп ашханәсе укучылар һәм укытучылар өчен еш йөрү урынына әверелә. Анда тәҗрибәле пешекчеләр эшли. Алар турында киләсе язмада тулырак. Очень шикарно, вкусно готовят. Мәктәп пешекчесе гади һөнәрләрдән түгел, аларның буш вакыты бөтенләй юк диярлек. Ашхана биредә иртәнге 6-дан эшли башлый. Шуның өчен барысында күзәтеп өлгерергә кирәк. Энҗе Мөбарәк шиноповар. Мәктәп ашханәсендә 8 елга якын эшләсә дә, бу һөнәргә ул 30 ел элек килгән. Мәктәп укучыларына үз балаларына караган кебек каравын билгеләп үтте ул. Шуңа күрә дә аларга гел тәмле ризыклар гына пешерергә тырыша. 2 смена ашатабыз, 1065 бала. Безнең бүгенге көндә булай шуклаганда инде безнең көненә 1000 1600 1700 кеше ашатабыз дигән сүз инде. Безнең чөнки безнең башлангычлар бит инде 2 тапкыр ашый, и безнең өстәвенә әле яңадан 188 бала продленкада йөри. Мәктәптә туклану яхшы һәм тәмле булырга тиеш ди Гөлназ Хәбибрахманова. Ул шулай ук биредә пешекче булып эшли. Бу мәктәпкә 8 ел элек килгән. Элек бу ашханәдә мөмкинлекләр башкача иде ди. Шундый күңелле, шундый рәхәт эшләргә. Бөтен условия бар. Потому что без элек кашаларда суыны бетә иде. Хәзер уже специальный ниләр бар. Приборлар инде белән. Алар белән җылытып торасың, зато родительләр бер сүз әйтми шунысы әйбәт. Мәктәп директоры сүзләренә караганда, тиздән бу ашханәдә бераз иркенрәк булачак, чөнки биредә яңа мәктәп төзелә. Слава Богу, уже нам строят новую школу. Аллага шөкер, бездә яңа мәктәп барлыкка килгәч, анда башлангыч сыйныфлар өчен аерым ашханә булачак. Шуннан соң барлык хезмәткәрләргә һәм укучыларга да уңайлырак булыр дип өметләнәбез. Мәктәп ашханәсендә әзерләнгән ризыкларны укучылар гына түгел, укытучылар да үз итә. Беренче, икенче ашаулар һәр көн җылы һәм эссе итеп балаларга таратыла. Без үзебездә укытучылар буларак, пешекчеләребезнең эшләреннән бик канәгать, алар бик тәмле пешерәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Балалар бакчасын, мәктәпне һәм китапханәне бер урында берләштергән бина. Хәзер биредә укырга һәм тәрбия бирергә барлык шартлар да тудырылды. Шундый уникаль мөмкинлек Кайынсар авылында яшәүчеләрдә барлыкка килде. Тулырак киләсе язмада. Утром с ясным днем, вот как дружно мы живем. Кайынсар авылында балалар бакчасы 1989 елда төзелгән, ләкин монда капиталь ремонт булмаган. Балалар өчен шартлар да башка иде диләр хезмәткәрләр. Балалар бакчасын һәм мәктәпне берләштерү турындагы хәбәрне алар шатланып кабул иткәннәр. Чөнки бу тәрбия бирү өчен күбрәк мөмкинлекләр ача диләр. Менә без бик көттек, бик зарыгып көттек инде, шундый сөендек. Моны төзи башлыйлар дигән сүзләрне ишеткәч инде, җылы идәннәр дә юк иде, җылы батареялар бар инде, хәзерге шикелле яңа түгел инде. Бик рәхәт инде хәзер. Туалетлар һәрберсе бүленгән. Андый условиялар бездә юк элекке садикта инде. Мәктәп хезмәткәрләре дә яңа бина булганга сөенәләр. Ләйсән Закирова биредә 30 елга якын башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшли. Яңа мәктәптә эшләүдә башкача ди. Хәзерге бу мәктәптә безнең бөтен уңайлыклар да булдырылган, шартлар булдырылган, бөтен нәрсә заманча таләпләргә туры килә. Хәзер бу мәктәптә инде безгә эшләргә инде Аллаһ балалар да бик сөенеп киләләр мәктәпкә, бик яраталар мәктәпне. Күп функциялы үзәктә эшли торган тагын бер бина ул китапханә. Элек ул халыкны китаплар белән җирле мәдәният йортында тәэмин иткән. Элекке библиотека безнең клуб эчендә, клуб зданиесында, анда да начар түгел, зур, иркене, но монсы инде заманча, яңарак, якты, яңа мебель, матур китаплар. Монсы беренчесе, икенчесе, монда мәктәп белән детсад бергә булгач, эшләргә бик уңайлы. Яңа күп функцияле үзәк авыл үсешенә инновацион якын килүдән гыйбарәт. Бер урында югары сыйфатлы белем алуны һәм мәдәни мөмкинлекләре бирүне тәэмин итә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов.
Кукмара яңалыклары. Кукмарада тарихи вакыйга 40 елдан артык кулланучылар кооперациясы системасында эшләгән, шуларның 30дан артыгы җитәкче булган легендар кешегә мемориаль такта ачылды. Бу чарага аның элеккеге хезмәттәшләре, туганнары һәм дуслары җыелган иде. Бабай будет жить в наших сердцах, в нашей памяти, пока мы о нем помним. Мемориаль токта Шәриф Габдрахман улы 40 ел эшләгән бинага куелды. Аның инициативасы белән районда киң күләмле база булдырылган. Күп санлы цех конторалар, кибетләр, склад бүлмәләре төзелә. Ревизия бүлеге эше мобиль сәүдә югары дәрәҗәдә оештырыла. Шулай ук халыкны азык-төлек белән тәэмин итү яхшыра. Кукмара районы гомер-гомердән инде ул безнең алдынгы райпулардан саналды. И бүгенге көндә үзенең эшен алып бара ул. Көргәп киткәнегезчә менә шушы базада безнең элек райпу булган. Ну, шуңа карамастан ул үзенең зданиесе сакланып тора. Ул эшләгән елларда кадрларга аерым игътибар бирелә башлый. Хезмәттәшләре сүзләренә караганда, бу елларда профессионаллар коллективы булдырыла. Аларның күбесе 20 елдан артык стажга ия. Һәр хезмәткәр дә җитәкченең чын кайгыртуын һәм ярдәмен тойган. Аның эшләгән эшләре әйтеп бетергәнсез, ул стройкалар буенча көче экономист, көче теоретик инде, һәр бер нәрсә алга таба стратегик планнары күп инде. Бик зур төзелешләр бар инде. Бу bütün için raypo sistemi sanatı bütün rayon üstünde üzerine zor ülüşen kırtka şahsında. Мемориаль токтаны ачу тантанасына Дәүләт Советы депутаты Римма Ратникова да кайтып, районда кооператив хәрәкәте тормышында зур эз калдырган кеше турындагы истәлекләре белән уртаклашты. Не было мяса, не было масла. Иттә майда юк иде. Бүген яшьләр талоннар буенча һәр кешегә аена 400 грамм май алганны күз алдына да китерә алмый. Һәм менә шундый шартларда район халкын азык-төлек, кием-салым һәм барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин итү кулланучылар кооперациясенең бурычы иде. Шәриф абый бу эшне бик яхшы башкарды. Район кулланучылар оешмалары берлеге җитәкчесе булып эшләгән чорда Шәриф Габдрахман улы җитәкчелегендәге коллектив 7 тапкыр Татпотребсоюзның һәм профсоюзларның өлкә комитетының күчмә кызыл байрагын яулаган. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Миләүшә Хаҗиева сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.